Тапшыруыбызны башлап экраннар алдына Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка районы Масеевка авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Давыдов Шөкүр Абубәкер улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең онытылмаслык 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Илмира Шөкүровна, кияве Марат Фәритович, оныгы Альбина Рамилевна, оныкчасы Лилиана котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Ульяновск шәһәреннән килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми мин укып китергә тырышырмын. Сөекле кешебез 1943 елның 8 апрелендә бабабыз Абубәкер, әбиебез Мәрзия Давыдовлар гаиләсенең 6нчы балалары булып дөньяга килә. Гади крестьян гаиләсендә туган бала әти-әнисенең колхозда хезмәт итеп, үз тырышлыклары белән көн иткәннәрен күреп үсә. Шуңа да илебез алдында авыр чакта сугыш баласы булып үскән әткәй бик яшьли нужа арбасын тарта башлый. Йорт хуҗалыкта тоткан сыерларыннан көн күреп ачлык татымыйлар. Мәктәптә бары 7нче сыйныфны тәмамлап, әткәй авыл колхозында куйлар караучы булып эшкә урнаша. Ни кадәр генә авыр булса да, эш белән чыныгып үскән яшь үсмер әлеге эштән авырсынмый. Тырыш егет буларак ул район үзәгенә йөреп шоферга таныклык ала. Озакламый армия сафларына алына. Себер хәрби округында шофер буларак хәрби хезмәтен үти. Шунда ул булачак һөнәрендә төпләнеп, техника белән тыгыз элемтәдә булып, аны аңлап, танып өлгерә. Илебез алдында булган бурычын намуслы үтәп, туган авылына әйләнеп кайта. Авыл җирендә аның сыман акыллы, тырыш егетләрне ул чак кадерләп тоталар. Яшь булуына карамастан, ГАЗ 51нче машинасын йөртергә ышаналар. Язгы кыр эшләре барышында вакыт белән исәпләшмичә, чәчү агрегатларын ырлык белән тәэмин итә. Терлек азыгы әзерләгән чорда басудан сенаж базына яшел масса, урып җыю вакытында комбайннардан ашлыкны ындыр табагына ташый. Көзге чәчүдә ырлык илтә. Аңа күпчелек вакытта юлда, төрле урыннарда булырга, төрле хылыклы кешеләр белән аралашырга туры килә. 45 ел буена сузылган хезмәт стажының 40 елын ул яратып шоферлык эшен башкара. Шуның белән лаеклы ялга да чыга. Социалистик ярышларда җиңүче билгесе белән бүләкләнә, хезмәт ветераны исеменә лаек була. Җитәкчелек тарафыннан да гел мактау сүзләренә генә ирешә. Авыл халкы да аны хезмәт сөючән, ярдәмчел булуы өчен хөрмәт итә. Тик адәм баласын тормыш һәр вакыт сыный. Бала туганда әткәйнең беренче хатыны бик яшьли вафат була. Әткәй 3 баласын кышып бер ялгызы кала. Шул чак тормыш аны Карамалы авылы кызы әниебез Фәүзия Ахатовна белән очраштырып кавыштыра. Улы йөрәкле булганга, тормыш иптәшенең балалары Руфияне, Иркәне һәм Венераны үз балалары да якын күреп, ана назы һәм мәхәббәте биреп тәрбияли. Ә инде мин, уртак кызлары Илмира, гаиләне тулыландырып, саф мәхәббәтләрен тагын да арттырганмын. Менә инде 49 ел сөеклеләребез бер-берсенә тугрылык һәм хөрмәт саклап матур яшәп киләләр. Әнкәй узак еллар колхозның ашханәсендә пешекче булып эшләде. Авылда ул уңган хуҗабикәләрнең берсе. Бала оныкларын, якыннарын һәр вакыт тәмле ризыклар белән каршы ала. Мин, кызлары Илмира хәзерге вакытта Ульяновск шәһәрендә яшим. Яраткан оныклары Альбина өчен алар җан атып яшиләр, чөнки ул алар тәрбиясендә үсте. Еш кына кызы Лилиана белән яраткан әбекәсе һәм бабакасы янына кайтып хәлләрен белә. Алар янәшәсенә кайткач күңел тула, яшәргә көч арта ди Альбина һәр вакыт. Әти, безнең өчен кылган изгелекләрең, ярдәмең, балаларым дип эзелеп яшәгәнең өчен сиңа зур рәхмәтлебез. Балаларыгызга, оныкларыгызга терәк булып, сәламәтлектә, бәхет шатлыкта, тигез канатлар булып гомер кичерегез. Кадерле әтиебез, сине гомер бәйрәмең, юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердегез, кеше иттегез. Барыбызда мең-мең рәхмәтләр белән озын гомер телибез. Яраткан әтиебез, сөекле бабабыз, 100гә җиткәндә дә дәртле булсын йөрәк тибешең. Матурлардан матурырак булсын гомереңнең калган өлеше. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Куанычлар гына алып килсен. 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен.
hürmetli Şükür Abubekarovich, motor юбилейгіз mübarek bulsun. Alдағы muzikal bilekne de kabul etip alığız. Бәхетле bulığız. Gözlerine senin mini qarymada Ağlım etkey hazır barsını da Şige şeşlerin dikke şollanmagan Bir yürekke jıyla barsı da Etkey digez itip söydün Seni yarattım bizini ayırmay Üz yımganşı bizi de üsüp jittik Esin etkey kaldın anlamay Yımganşı bizi de üsüp jittik Esin etkey kaldım anlamay Ey sağlılar dünya meşakkatı Belem etiyim jingil tügelin Arıkalı bilmi uzgan yıllar Hazır anlayım etkey küngülün Arıkalı bilmi uzgan yıllar Hazır anlayım etkey küngülün Üzlerine senin etkey min qarymda Anlayım etkey hazır min barsında Şige şeşlerin dikke şollanmagan Bir yürekke şayıla varsa da Şinge şeşlerin dikke şollanmagan Bir yürekke şayıla varsa da Etkey bağrım bizden rahmet sina Sen sağlık sorum Hudayımdan Uzun ömür birsin Allah'ım sinan Şunday tilek etkey balağından Uzun ömür birsin Allah'ım sinan Şunday tilek etkey balağından Şunday tilek etkey balağından Şunday tilek etkey ulağından